Барча мактаулар, данлаулар Аллаһ Тәгаләгә генә тиешле. Без Аны гына мактыйбыз, Аннан гына ярдәм сорыйбыз, Аннан гына ярлыкауны ялварабыз. Нәфселәребезнең бозыклыгыннан, гамәлләребезнең начарыннан Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә генә сыенабыз. Кемне Аллаһ Тәгалә туры юлга күндерсә, аны һичбер кем адаштырмас. Кемне адаштырса, аны һичбер кем туры юлга күндерә алмас. Шаһитлык бирәм, Аллаһтан башка һичбер иләһ, гыйбадәт кылына торган, табына торган зат юк, ялгыз ул, аның тиңдәше юк. Һәм шаһитлык бирәм, Мухәммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләм аның колы һәм илчесе. Аңа, аның әһле бәйт якыннарына, сәхабәләренә, тәбигыйннәргә һәм аларның юлын дәвам итүче барча мөэмин мөселманнарга Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте һәм мәгъфирәте булса иде. Үткән вәгазьләрдә без дога кылу фазыйләте турында һәм инде менә шушы дога кылган өчен нинди әҗер-саваплар, нинди нигъмәтләр бирелүе турында карап киттек. Һәм шулай ук дога кылу кылганнан соң яки дога кылу алдыннан нинди шартлар, нинди тәртипләр үтәлгәч дога кабул булуын карап киттек. Ә бүген инде менә шушы кылган догалар ни өчен кабул булмый Ни өчен менә шушы без кылган догалар кабул булмау сәбәпләрен карап китәчәкбез. Кайбер вакытта кеше бик күп дога кыла, ләкин Аллаһ Тәгалә аның догаларын кабул итми. Бу доганың кабул булуына комачаулаучы сәбәпләргә бәйле булырга мөмкин. Галимнәр аңлаталар, доганың кабул булуына комачаулаучы берничә сәбәпне. Аның беренчесе ул гөнаһлар кылу. Гөнаһлар кылу догаларга җавап бирүгә э, комачаулаучы э, гамәлләр булып тора. Икенчесе ул Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылудан баш тарту. Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылудан баш тартса кеше, ул шулай ук Аллаһ Тәгалә аның догаларын э, кабул итмәве мөмкин. Һәм өченчесе харам ризык ашау. Шушы сәбәпләрне аңлатып галимнәр әйтәләр, дога зарарны кире кагуда һәм хәерле нәрсәгә ирешүдә иң көчле сәбәпләрдән санала. Ләкин аның кабул булуы соңга калырга мөмкин. Бу кешенең Аллаһ Тәгаләгә Аллаһ Тәгалә яратмаган нәрсәләрне сорап дога кылуы яки туры килмәгән вакытта дога кылуы яки аны кабул булуына комачаулаучы сәбәпләр аркасында булырга мөмкин ди. Мәсәлән, харам ризык ашау, э, кешене хакын бозу, ягъни гөнаһ кылу, төрле гөнаһлар кылу, йөрәкне гөнаһлар, э, гафләт авыруы каплау һәм инде шәһвәт теләкләренә иярү. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйткән: "Уд'уллаһа ва антум муқинуна бил иҗабә ва'ламу анналлаһа ла ястаҗибу дуаан мин кальбин гафилин лахин." Җавап бирелүенә чын күңелдән ышанган хәлдә Аллаһ Тәгаләдән сорагыз, Аллаһ Тәгаләгә дога кылыгыз һәм белегез ди, Аллаһ гафил йөрәкле, күңеле аннан башка нәрсә белән бәйле булган кешенең догасын кабул итми дигән. Ягъни кеше дога кылган вакытта сораган нәрсәләре турында уйламаса, күңеле кайдадыр чит җирдә йөрсә, Андый дога кабул булмавы мөмкин. Кабул ителмәячәк. Һәм инде менә шушы гафил йөрәк кешенең иманының көчен юкка чыгара, көчен әзәйтә. Шулай ук харам ризыкта тәннең көчен бетерә. Кешенең тәнен зәгыйфьләндерә. Абу Һурайра радыяллаһу анһудан китерелә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйткән: "Инналлаһа таййибун ла якбалу илля таййибан, ва инналлаһа амара бил муъминина бима амара бихил мурсалин, фақала таала: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, Дөреслектә Аллаһ Тәгалә яхшы һәм яхшыдан башканы кабул итми. Һәм дөреслектә Аллаһ Тәгалә мөэминнәргә, пәйгамбәрләргә әмер иткәнне әмер итте. Һәм Коръәннән мисал китереп әйтте пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм Аллаһ Тәгаләнең сүзләрен: "Әй иман, әй рәсүлләр, ашагыз яхшыны һәм изге гамәл, яхшы гамәл кылыгыз", диде. Һәм әйтте Аллаһ Тәгалә Коръәндә: "Әй мөэминнәр, әй иман китергән кешеләр, без биргән яхшы хәләл нәрсәләрдән ризыкланыгыз дип, ашагыз дип Аллаһ Тәгалә әйтә. Соңыннан пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләм бер кешене искә ала. Thumma zakara ar-rajula yutilu saf yuti yutilu safara ash'atha aghbara yamuddu yadayhi ila as-sama ya rabbu ya rabbu wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lahu. Соңыннан ди пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям бер кешене искә алды, озак вакыт сәфәрдә булган һәм чәчләре тузанга баткан, чәчләре тузган кешене искә алды. Һәм ул кеше ди кулларын күккә күтәреп, "Я Раб, я Раб" дип дога кыла ди. Ләкин инде аның ашаганы харам, эчкәне харам, Кигән киеме харам һәм ул харам белән тукландырылган. Һәм әйтә, фәәннә юстәҗабу ләһу. Ничек аңа, ничек аның догасына җавап бирелсен, ягъни ничек аның догасы кабул ителсен дип, кабул булсын дип Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә. Ягъни харам ашау, харам белән туклану, ул бөтенесе дә доганың кабул булмавына киртә булып тора. Абдуллаһ ибн Әхмәд үзенең Әз-Зуһд китабында шундый бер хикәя китерә. Бер вакыт Бану Исраил халкына бәла килә һәм алар бөтенесе җыелып кырга чыгалар һәм инде Аллаһ Тәгаләгә дога кыла башлыйлар. Һәм Аллаһ Тәгалә Аларның пәйгамбәренә вахи кыла һәм аларга әйтергә куша. Дөреслектә сез нәҗес тәннәрегез белән үзәнлек, үзәнлеккә чыгып кулларыгызны миңа күтәрәсез ди. Сез бит ул кулларыгыз белән кеше канын түктегез һәм харам белән йортларыгызны тутырдыгыз. Ә хәзер ачуым көчәйгәч, сез миңа дога кыласызмы? Сез бу, сез бу гамәлләрегез белән үзегез, үзегезне миннән бары тик ерагайтасыз дип Аллаһ Тәгалә пәйгамбәренә вахи кыла. Ягъни гөнаһ кылу һәм шулай ук харам ашау ул инде доганың кабул булмауга инде шулай ук сәбәп булып тора. Бер вакыт Ибраһим ибн Әдһәм рахимухуллаһ табигыйннәрдән булган галим Бусра шәһәренең базарында йөргәндә, аның кырына кешеләр җыелып сорыйлар: "Әй Абу Исхак, я Исхакның әтисе" дип. Ни өчен безнең догалар кабул булмый дип әйтәләр. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйткән бит: "Удуни астаҗиб лакум." Миңа дога кылыгыз, мин сезгә җавап бирермен ди. Ләкин ди безнең догалар кабул булмый дип әйтәләр. Һәм шунда Ибраһим ибн Әдһәм әйтә, чөнки кабул булу, бул, догаларыгызның кабул булмавының сәбәбе ди, шул ди, сезнең йөрәкләрегезне ун нәрсә аркасы, сезнең йөрәкләрегез ун нәрсә аркасында үлгән диде. Һәм алар сорадылар, нәрсә соң ул ун нәрсә дип. Һәм ул әйтте, беренчесе ди, ул сез Аллаһны таныдыгыз, ләкин аның хакын үтәмәдегез ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә бар һәм бер дип таныдыгыз, ләкин аның кушканнарын үтәмәдегез, тыйганнарыннан тыелмадыгыз. Ягъни тиешенчә Аллаһ Тәгаләнең Аллаһ Тәгалә каршындагы булган вазифаларын үтәмәдегез ди. Икенчесе ди, сез Аллаһның илчесе Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллямны яратабыз дип әйтәсез, ләкин аның сөннәтенә иярмисез ди, аның сөннәтен калдырасыз ди. Өченчесе, Коръәнне укыдыгыз, ләкин ди аның белән гамәл кылмадыгыз ди. Аллаһ Тәгалә Коръәндә мәсәлән әйтә ди, Аллаһ Тәгаләнең ләгънәте ялганчыларга, ә инде үзегез алдыйсыз дип әйтә, мисал китерә. Ягъни Коръән белән гамәл кылмыйсыз ди. Дүртенчесе, Аллаһның нигъмәтләрен ашадыгыз, ләкин алар өчен шөкер итмәдегез ди. Бишенчесе ди, шайтан сезнең дошманыгыз дип әйттегез һәм аны таныдыгыз, ләкин аны аның белән Дус булдыгыз, ди. Ул яраткан, аңа охшаган гамәлләрне эшләдегез, ди. Җәннәтне хак дип әйттегез, ләкин аңа кертүче гамәлләргә омтылмадыгыз, ди. Җәһәннәмне хак дип әйттегез, ләкин аннан качмадыгыз, җәһәннәмнән ерагайта торган гамәлләр кылмадыгыз, ди. Үлем хак дип әйттегез, ләкин аңа әзерләнмәдегез. Тугызынчысы, йокыдан уянгач, кешеләрнең кимчелеген тикшерү белән мавыктыгыз, ә үз кимчелекләрегезне калдырдыгыз, ди. Һәм унынчысы, мәетләрне җирләдегез, ләкин алардан гыйбрәт алмадыгыз, дип, Ибраһим ибн Әдһәм шушы ун сәбәпне сөйләп бирде. Ягъни догалар кабул булмавының ун сәбәбен сөйләп бирде. Әгәр кеше инде шушы сәбәпләрне үтәсә, гөнаһлардан сакланса, хәләл ризыклар белән тукланса, инша Аллаһ, Аллаһ Тәгалә аның догаларына җавап бирә, аның догаларын кабул итә. Аллаһ Тәгалә инде барчаларыбызга да Шушындый догалар бирсә иде, кабул була торган догалар бирсә иде, догалар кылырга насыйп итсә иде, үзенең рәхмәте белән безне бу дөньяда да, ахирәттә дә бәхетле кылса иде. Баракаллаһу лана ва лакум фил Куръанил азим ва нафa'на ва ийякум бил аяти ва зикрил хаким иннаху хуас самиуд дуа.